Күн ортасында күшлі шартлау Тын Али урамында Ларгус автомобиліна ут қаба. Біргелеп үмәге Түбен Камыда шисталық акциясы дәвам итә. Ақыл патшасы балалар бақшалары тәрбиешілері арасында интеллектуал ойын ұйыштырыла. НТР каналы үз ішін дәвам итә. Сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Нигматуллина. Хәйірлі кеш. Күн ортасында шәһәр үзәгендә машина шартлай вакыйга Тын Али урамының 14-нче йорты ишек алдында теркәлә. Ларгус автомобиле газ җайланмасы белән җиһазландырылган була. Санаулы минутларда урынга полиция хезмәткәрләре ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәте килә. Вакыйга урыннан Рошания Сибатова. Янгында тимер кисәгенә әйләнгән Ларгус машинасы хуҗасы шок хәлендә. Нәрсә булганын ул башта аңлап та бетерми. Хәзер 65 яшьлек ират хастаханәдә. Табиплар аның хәлен уртача авырлыкта дип бәяли. Машина хуҗасы турында күлмәктә туган дип әйтергә була. Урамдагы камералардан күренгәнчә ул автомобиленә кереп барганда ни өчендер аннан чыкмакчы була. Гостиницамыда басып тора тел остановкада. И ике тапкыр халак булды. Шундый страшен даже присели. Даже присели. Я мадах и дома я да. Брэр зовут там и опять. Она... И гас... Не, скорой помощью это пить. Скорой помощью это пить. Ага. Вақиға урнына шунда янгын сөндірушілер, полиция қызметкерлері, ФСБ текшерушілер келіп жетті. Ларгуста газ жайланмасы тұрғанлықтан тағын шартлау қорқынышы бола. Енішеде тұрған Шевроле Лачетти машинасы да ярым күлге қола. Шартлау нәтижесінде машинаның қолдықларын хәтті көрші йұртқа қадар отып бере. Машинаның қолайлары 10 метрдан ортық ирақлыққа үшіп кетті. Ең қорқынышы күшлі шартлаудан йұртта ешөшілердің терезелері уатыла, балконларына зиян келе. Татарстанның текшіру комитеті әлігі факт бойынша жинайды шықызғата. Рушне Сибатова, Рафаэль Рақипов, НТР Еолықлары. 69 яшлык пенсионер законсыз курал саклаган өчен суд скамьясына эләге. Гаепләнүче сүзләренчә, әлеге шөгыле турында хукук сакчыларына тормыш иптәше җиткерә, көнләшеп шулай үч алырга теләгән. Суд залыннан безнең репортаж. Таптым, ялтыраттым, сакладым. Николай Анисимов Тулы заводында 1880 елда жетештірілген құрал турында сөйлей. Тарихи экспонатны ол Мамадыш районында тапқан. Реставрация ясап, үйінде соқлаған. Хазір пенсионерға законсыз мылтық соқлаған үшін жауап беруге тура келешек. Ол бит барып айткен. Заявление берген. Хатын. Асима Камиловна ее зовут. Нәрсеге ол айтты? Кім білсін? 69 яшлык пенсионер Жинаят кодексындағы 3 мәддә бойынша гаепләнә. Утлы құралны һәм шартлаткыч мәддәләрне законсыз төстә эшләү һәм саклау. Моның өчен тимер рәшәткә язасы яный. Прошу определить Анисимова окончательное наказание в виде лишения свободы на срок 2 года 6 месяцев. В соответствии с статьей 73 Уголовного кодекса Российской Федерации назначено наказание, прошу считать условным, с испытательным сроком на 2 года 6 месяцев. Гаепләнүче исә үз гаебен таный, әмма минаны мәкерле максатларда кулланырга уйламадым ди. Тикшерү дәвам итә. 2 яшьлек Рональдның хәле һаманда авыр. Сабый 1 атна инде аңсыз ята, комада. Исегезгә төшәм, ир бала 4-нче каттан йыгылып төшә. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерү бара. Әнисе аңлатуынча, бу вакытта ул йоклаган. Күршеләре сөйләүенчә, хатын-кыз спиртлы эчемлекләр белән мауга. Баласын тиешле рәвештә карамау расланса, ул җаваплылыкка тартылачак. Егермекенче апрельдән Түбән Камада Субәләк трассасын төзекләндерүнең икенче этабына кершәчәкләр. Көненә 25-30 мең машина эшчеләрне сәнәгат зонасына ташучы җәмәгать транспорты узучы әлеге трассада. Бу күптән көтеп алынган ремонт. Юлның 3-нче су күтәрткеч корылма бычрасыннан Вахитов проспектына кадәр өлеше ябылачак. Хәрәкәт уң яктан оештырыла. Шуңа бәйле рәвештә предприятиеләргә эшкә йөрүчеләрне шәхси автомобильләрдә йөрми торырга, җәмәгать транспортыннан файдаланырга чакыра. Татарстан бюджетынан объектны реконструкцияләүгә 447 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелә. Эшләр узган ел башлана. Быел Татавтодор белгечләре реконструкция эшләрен тәмамларга планлаштыра. Түбән Камада чисталык акциясе дәвам итә. НТР Медиа холдингы иглан иткән экологик чарага медицина хезмәткәрләре, балалар бакчалары, химиклар проспектындагы 112-нче йортта яшәүчеләр үз өлешләрен кертте. Чисталык комиссарын сез дә чакырта аласыз. Шалтыратулар көтәбез.
И, девочки, раз, раз, раз. Сібірке күрек тұтып қолларға химиклар проспектындағы 112-ші үртті шәушілер үмеге шыға. Көмек іштен бір кімді шетте қолмай, балалар, үлкендер бик тілеп экологик шораға қошыла. Бұл дворда мен 35 жыл яшейм. Дворымыз бик мотор. Шу ішуде мотор болсын үшін біз суботникка шықтық. Экояз шәһәр күләм конкурсы кысаларында НТР медиа холдингы чисталык акциясы игълан итә. Беренче өмәгә журналистлар үзләре чыга. Балалары белән бергә алар Тукай урамында урнашкан икенче йорт тирәсендәге ташландык мәйданчыкны җыештыралар. Эшкә яхшы кәйф белән киләләр. Мин әлегә булышырга килдем. Шәһәрне чистатырга килдем. Балалар монда күп. Чисталык акциясы игълан ителгәч барыбыз да чыгарга булдык. Котнашырга булдык, кәйфләр шәп. Барыбызда дус тату, коллектив белән чыктық, эшлибез. Аллаға шөкер. Түбән Кама чиста булсын. Әлеге участокны безгә экологлар тәкъдим итте. Түбән Камада җыештырылмаган урыннар әле күп. Бу эшкә үз өлешегезне сез дә кертә аласыз. Үзебезнең матур шәһәрне бүгенге көндә яз көндә матур хәлгә китерә килебез. Бүгенге көндә без җыештырмасак бу шәһәрне, потому что бүтән җыештырга дим. Безнең нинди ул, безнең эш, без эшләргә тиеш ул эшләрне. Табиблар да төшке аш вакытында ак халатларын эш киеменә алыштырды. Чисталык комиссарын чакыртып, бергәләп хастаханә тирәсен җыештырдылар. Берәүләр урам себерде, икенчеләр күздән калган яфракларны җыйды, баш табып исә корыган агачларны кисте. Медицина хезмәткәрләре шәһәребезнең чиста һәм яшел булуын тели. Мы отправляем зеленый самолетик для жителей других микрорайонов, чтобы они присоединились к акции «Чисто тут». Бу юлы яшел самолет кая ұшып келер. Мұны сіз хәл итәсіз. Кыштан соң Түбән Кама урамнарын ел иттерге тләүшләр НТР телекомпаниясына шалтырата ала. Чисталық комиссары келіп, өз бәясін бирәшәк. Чисталық! Татар теле тәрбиәчеләре бер мәйданға жиылып көч сынашты. Алып баручы Рөстәм Асадуллин Татар конгрессы белән берлектә Ақыл патшасы исемле интеллектуаль уен ұйыштыра. Онда 60 тәрбиәче катнаша. Уен барышы турында Раушания Сибатова сөйлей. Өстләрендә милли кием, йөзләрендә уйлану. Түбән Каманың 60-ка якын тәрбиәчесе ковер үзәгенә Ақыл патшасы исемле уенда катнашырга җыела. Бик жанлы бара. Алып баручы да бик матур алып бара, кызлар да бик җыенып матур булып килгәннәр. Безнең өчен үзе бер бәйрәм. Килдек, үзебезнең акыллылыгыбызга ышанып нәрсәсе шады. Шады менә булай группа белән 6 кешедән торганга бергә киңәшләшеп җаваплар бирәбез. Ул монархия башкаласы да нинди шәһәр турында сүз бара. Ақыл патшасы исемле интеллектуаль уйынды танылған алып барушы Рөстәм Асадуллин ұйыштыра. Ол көптеннен татар тілінде болған қызықлы проект ұйыштырырға тілейм. Ішінде татар конгрессы да ердем ете. Тәрбиешілерге тапшырының форматы ұшой. Ашық көңілі, тілектешілік білдіріп тұралар барса да. Рәхмәт яусын әзірлеушілерге, үткәрушілерге. Уйынның сұраулары татар халқының мәдәниеті, әдәбиеті белән генә шикләнмей, төрле өлкәләргә кагыла. Катнашучылар киресенчә милли тормышка кагылышлы сұрауларга җавап бирергә әзерләнеп килгән була. Монда күбрәк татар теленә, татар әдәбиятына, башкалабыз Казанга, я булмаса менә үзебезнең туган шәһәребез Түбән Кама шәһәренә багышланган сораулар булса, без рәхәтләнеп җавап бирер идек. Киләчәктә без шулай тәрбиячеләр белән дәвам итәрбез. Сораулар өстендә эшләячәкбез. Бу безнең дебютный беренче тапкыр булганга инде. Моңа карамастан бер генә сорау да җавапсыз калмый. Беренче урынны беренче балалар бакчасы тәрбиячеләре ала. Киләчәктә Ақыл патшасы проектының дәвамы булачак дип белдерде оештыручылар. Рушния Сибатова, Евгений Лазаев, НТР яңалыклары. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Яңалыклар тапшыруыннан соң чисталык акциясына багышланган программа эфирга чыга. Әлеге проектны НТР телекомпаниясы башлап җибәрде. 18:15 карамый калмагыз. Бүгінгі менә шулар. Мин Гүлия Нигматуллина сіздің білән келесі шырашуларға қадар сау болашам. Кешілерігіз қайырлы өтсін.
20 апрельда Түмен Камыда бұлытлы күн күтіле. Күндіз температура 6 градус жылы болса, түнлі термометр бағанасы минус 3-ке қадар түші. Атмосфера басымы түрі күміш бағанасының 758 мм тәшкіл ете. Екінші отынаға жылыта деп жеткіре синоптиклар.